Мен фамилияны yaz da inisiallarını yazın. O kıza koyuyor. Рамин хәзрәт бу мәчетнең йөзе иде. Аның иң алдынгы һәм иң яраткан кешебез иде. Шуңа күрә Рамин хәзрәтсез бу мәчетне күз алдына китерү мөмкин түгел безнеңчә. Әгәр дә шундый зур шәхесләребезне шулкадәр дин исламга халкыбызны, яшьләребезне чакыра торган, өнди торган хәзрәтләребезне алып ташласак, безне кем өндәп барыр? Шәкер, шул ук вакытта ул Болгар мәчетенең имам хатибы. Шул ук вакытта ул мөфти, 3 урындыкта утырамы ул. 4-нчесен моны сайлап алган. Мин аны аңлый алмыйм. Бөтен халык гыш килә, бөтенесе. Киләлмәгән кешеләр дә бик күп. Елыйлар. Разве ярый мөфтине шундай уважать итеп тора идек? Болгар мәчетендә булганда аның вагызларына йөри идек. Хәзер бер дә хөрмәтебез юк анарга. Рамил Юнус ярдәм итәргә килдем. Аның монда имам хатиб булуын телим. Чөнки мин аны бик хөрмәтлим. Ул шушы яшьләрнең иман күтәрергә ярдәм итә. Мен жерге ұзғалмадым деп сізді көріп жүрмін. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad وعلى آله وأصحابه أجمعين. Hürmetli Müslüman kardeşler, men şunday kirdim onlarga özümning taqdimimni. Rustam Hazrat Cenur Hamimda imam bo'lib qolamiz. O'tanchi kerak to'g'ri. Ham Ilduz Hazrat kela u imam bo'lib qolsa, o'qitda jumbosin o'qitir kelgan vaqtda imam bo'la. Biz ular bilan din hazratdan ayrilib Әлләки булып эшләмәбез, әмма ләкин шартыбыз шушында Рөстәм хәзрәтнең һәм мин үзебезнең эшебезне үтәп барабыз. Алар белән килешү табабыз, уртак бер фикергә киләбез дә үзебезнең эшебезне монда ничек булды шулай дәвам итәбез. İnşallah. İnşallah. Әгәр дә җәмәгать хәзер бу мәсьәлә бүген иртәгә җомга кадәр хәл ителсә, иншалlah biz үзебезнең эшебезне devam edeceğiz. Biz koyan biliriz onu. Cuma günü siz varsında bilirsiniz, biz ona inşallah eğitiriz.